Метрей авыл җирлегендә 1067 кеше гомер кичерә. Җирлек район үзәгеннән ерак түгел, димәк, халыкның күпчелеге мөслимгә йөреп эшли. Ә көнкүрештәге проблемалар үзара салым хисабына хәл ителә. Кыш дәвамында һәрбер авылның юллары МОЗ җәмгыяте ярдәме белән кардан арындырылып торылды. Бердәм рәвештә язгы ташуга әзерләнү эшләре алып барылды. Авыл зиратларында 4 тапкыр, авыл паркларында, чишмәләрдә 3 тапкыр өмәләр үткәрелде. Авылларга керә торган өлешләр даими рәвештә чүптән арындырылды. Ömer Metre avul yerliginde bu üskünde problemler var. O kayda yok indi. Lakin oranlar ettirilgen her vakit. Oranlar yoktu. Suğa katlık, muhtaçlık yok. Şulay olga şimdi hele işleyseler çok değil. Lakin onlarını başkarıp çıkarlık. Җирлектә фермерлар күп, эшчәнлеген Метрейдә алып баручы эре фермерларда, урта һәм кече эшмәкәрләрдә бар. Күпчелек авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерә. Промышленный площадка дип әйтегәйм, анда кем генә юк, анда Сибирь һәм өчен ирекшә кирәнешнең площадкасы дисен башкалар, анда бит инде Сибирьдә козда үстерәләр, сездә җирдә эшкәртәләр, сездә кирпичтә ясыйлар, токтада эшкәртәләр, шулай бит инде. Урамнарны яктырту, су белән тәэмин итүдә проблемалар юк. Метрейдә яшәүчеләр авылга асфальт юл кертүне сорый. Сезнең ярдәм белән шушы авыл җирлегенә Метрей Мухан юнәлешләренә асфальт юлны ничек тә тырышып салыйк. Яңауса авыл җирлегендә 373 кеше яши. Җирлектә эшмәкәрлектә 47 кеше эш урыны тапкан. Үзара салым хисабына юллар ремонтланган, яктырткычлар алыштырылган, территория төзекләндерелгән, уен мәйданчыгы булдырылган, урам күрсәткечләре ясалган. Тенденция в последние годы преобладает смертность – 6 человек и низкая рождаемость – 1 ребенок. Регистрация и расторжение браков не регистрировалось. Полных семей 57. Трудоспособное население составляет 183 человека. Детей дошкольного и школьного возраста 57. Электр энергиясе, газ һәм су белән тәэмин итүдә өзеклекләр юк. Халык эшәргә яраклы суны нигездә ихатасындагы шәхси коедан ала. Тормыш көнкүрешеннән һәркем канәгать кебек. Ут белән су белән тәэмин эшләр әйбәт, Аллага шөкер. Безнең инде үзара салым акчасына менә кышкы җәйге чырларда ут өзеклеге юк. Сәгать үз сәгатендә янып, сөнеп тора. Күпчелек халык үзебезнең ихаталарда, суларыбыз башняда түгел. Яңауса авыл җирлегендә халыктан сораулар кермәде дияргә була. Урманда җәнлекләр кимү мәсьәләсе генә кузгатылды. Җитәкчелек әлеге мәсьәләне контрольгә алырга ышандырды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.